Бүгінгі тапшыруны башлап экраннар алдына Иске Кулатка районы Иске Мастяк авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Насыров Илдус Равил улын чакырып алабыз. Бүген 20 май көнне ул үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Рита, уллары Руслан, Марсель, килене Динара, оныгы Самир котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 4 балалы гаиләдә икенчесе булып якты дөньяга аваз сала. Авыл урта мәктәбен тәмамлап, Мәләкәс шәһәренең механика техникумында белем ала. Кулына диплом алган яшь белгеч 2 ел хәрби хезмәтен Иваново шәһәрендә үтәп кайта. Туган авылының колхозында үзенең хезмәт юлын башлый. Яшь, батыр һәм матур егет белән әниебез шул вакыт таныша. Һәм 1990 елның 24 мартында туйларында уйныйлар. Инде 31 ел дәвамында алар бер-берсенә терәк тә, кирәк тә булып, матур гомер кичерәләр. Яшь парлар булуларына карамастан, әтиебез чын гаилә башлыгы буларак тәэмин итәр өчен Мадаганга алтын приискасына туйдан соң озакламый эшләргә дип китә. 1991 елны яшь гаиләне бәхетле итеп беренче уллары мин Руслан туам. Бала турында кайгыртып, алар янәдән туган якларына 1993 елны күчеп кайталар һәм шул көннән алып бүгенге көнгә кадәр ул юллар төзүчелек тармагында намуслы килеш эшләп килә. Россиянең көн ягыннан төн ягына кадәр төрле объектларда командировкаларда йөри ул. 2000 елны гаиләне тулы бәхетле итеп, икенче уллары, төпчекләре, нәсел дәвамчылары, Марселлары да дөньяга аваз сала. Гомер тәгәрәп үткәнен сизми дә калабыз. Быелгысы елны февраль айында әтиебез инде беренче тапкыр бабай булып, кулына оныгын Самирны алу бәхетенә дә иреште. Гомумән, әтиебез чын гаиләсе өчен яшәргә дип яратылган ир-ат. Һәр вакыт тик без, балалары турында уйланып, әниебезне яратып, хөрмәт итеп яши ул. Без уллары да аңа карап, әтиебез шикелле булырга омтылабыз. Бар яктан да тик анардан үрнәк алып яшибез. Яраткан тормыш иптәшем, канәгать булу язмышымнан синең ярдәмең аркылы. Тик синең тырышлыгың белән безнең тормышыбыз тулы. 2 баһадирдай улыбыз, сөеп туймаслык оныгыбыз бар. Рәхмәт сиңа, кадерлем, барысы өчен дә. Сине биргән миңа Хак Тәгалә. Рәхмәт әйтәм аңа чиксезне. Яшә әле, яшә кадерлебез 80. Сине биргән миңа Хак Тәгалә. Рәхмәт әйтәм аңа чиксезне. Яшә әле, яшә кадерлебез 80-ен дә, 90 һәм 100-не. Бергә атлык гомер юлларыннан, терәк булып кына, кадерлем. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен. Яратамын сине, бәгырем. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче әтиебез. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлы күрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Без сине бик яратабыз. Горурланып сокланабыз, әти. Син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән 2 шәшкә безнең йөрәктә. Шиксез бәхет, шатлык бирә безгә, балам диеп сөеп әйтүең. Сиңа охшап үрнәк алып яшибез, без яратабыз сине, әтиебез. Бер кайчан да картаймасаң иде, моңсулатма якты күңелең. Без телибез бүгеннең уңышын, хөрмәтен киләчәк гомернең. Хөрмәтле Илдус Равилович, тормыш иптәшегез һәм бала оныгыгыз сезне юбилейлы туган көнегез белән котлап, алтын йөрәгегез, бар яхшылыкларыгыз өчен рәхмәт әйтәләр. Һәм үзләренең музыкаль бүләкләрендә тыңларга чакыралар. Яңа көнгә аяк бастык, Аллага шөкер. Кояшлымы, болытлымы, ул безнең гомер. Бу
dünyada biz var iken yukka tügelidir. Yıldızı bulup balkırışaklar belki bugündür. Desek de desek de uzak ömürler. Yalamaysak yaktırıp gide koyarsız günler. Şavgar kilip yaşaygalı isen savşaktan. Ömürlerinin bir minutunu uzdırmık boşka. Dünyаны güllerge biriktir algan kader. Elaşik yürek jılısın bir algan kader. Her yağakken her kim için yalan mümkünlük. Şavla bütsün ömür yolu tügel ükeni. Desek de uzak ömürler. Yalamaysak yaktırıp gide koyarsız günler. Şavgar kilip yaşaygalı isen savşaktan. Ömürlerinin bir minutunu uzdırmık boşka. Dünyaga kim gene kilip kim gene gitmey. Köpme gene yaşasan da ömür ol jitmey. Yaşay bilsen ömürlerini yaşnap öterlik. Ömürlerini her bir günü bayram ederlik. Desek de uzak ömürler. Yalamaysak yaktırıp gide koyarsız günler. Şavgar kilip yaşaygalı isen savşaktan. Ömürlerinin bir minutun uzdırmık boşka. Yalamaysak yaktırıp gide koyarsız günler. Şavgar kilip yaşaygalı isen savşaktan. Ömürlerinin bir minutunu uzdırmık boşkan. Şavgar kilip yaşaygalı isen savşaktan. Ömürlerinin bir minutunu uzdırmık boşkan. Ömürlerinin bir minutunu uzdırmık boşkan. Насыров Илдус Равил улын 55 яшьлек юбилейлы туган көне белән бүген яңа Зимнит авылыннан кыдасы Мөнир, кыдагысы Фәридә, уллары Рафаэль, Хайруллиннар да котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Әле озак та түгел генә шикелле без бер-беребез белән танышып, гаиләләр белән туганнарча аралашып, кыдалар дип бер-беребезне атап яши башладык. Шөкер, балабызны тәртипле гаиләгә биргәнебезгә без бик шат. Кыз бала турында айрыша кайдыртырга туры килә. Чөнки үз өеннән чыгып киткән кышка барыбер авырырак. Әмма кодагый белән кодабыз, киявебез Русланны бик акыллы, тәртипле итеп үстергәннәр. Сиңа ошаптыр кодабыз, Русланыбыз да гаиләсе өчен үчкән, янган килеш яши. Хәзер инде безне балалар гына түгел, уртак булган ике яклапта беренче булган алмадай татлы оныгыбыз бәйли. Кадерле кодабыз, кодагый белән икегезгә дә бер-берегезгә чын туры килгән параларсыз. Күзләрегездә булган мәхәббәт шаткылары мәңге сүнмәсен. Марсельны да олы юлга чыгарып, аның да туйларын уйнап,
әле күп онытлар күрергә язсын бергәләп. Кодабыз, озак еллар дәвамында сайлаган һөнәренә тугры булган, хезмәтенә зур җаваплылык белән караган кешеләр артык күп очрамый. Син булдыклы һәм эш сөючән ир-егет. Гаиләңдә булган татулыкка, бердәмлеккә, хатының, балаларың белән бәхетле генә тормыш итүегезгә дә сокланып һәм шатланып яшибез. Һәм алдагы көннәрегезне дә гел бәхет куанычлар, якты өметләр генә биләп торсыннар иде дигән теләктә калабыз. Өегез бусагасыннан кайгы-хәсрәт җилләре бер кайчан да исеп керә алмасын иде. Сөекле кешебез. Ике күрше авылда яшәдек байтак еллар. Балалар үсеп җиткәчтән булдык кодагый-кодалар. Барлык эшләребез хәзер янәшә бара бергә. Шулай татулыкта яшәп калсак иде гомергә. Җырлап, биеп, бергәләшеп уза һәр чак табыннар. Туганнардай дуз яшибез, якынайтты балалар. Балаларның шатлыкларын уртаклашабыз бергә. Киләчәк тормышларын да язсын бергә күрергә. Сөендереп, күз тимәсен, үсеп килә оныкта. Матур әби, матур бабай булдык без һәм кодалар. Балаларның балаларын тәрбияләшик бергә. Шундый бәхетне күрергә насыйп булсын һәр кемгә. Хөрмәтле Илдус Равилович, якыннарыгыз юллаган матур җырны да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Güller gülle, jillerde dertli bugün. Бар dünyada beyrem günne, senin bir tuğan günün. Tuğan günün, көңіліңе dert üzütesin. Senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет gültesin. Tuğan günün, көңіліңе dert üzütesin. Senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет gültesin. Oyun külkü üzülmesin, sıylı tabınlarında. Şey urtalarına bit, ömrünü kalendarında. Tuğan günün, көңіліңе dert üzütesin. Senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет gültesin. Tuğan günün, көңіліңе dert üzütesin. Senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет gültesin. İlişkine söygen yar nazı üstelsin, yürekler tibişine. Tuğan günün, көңіліңе dert üzütesin. Senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет gültesin. Tuğan günün, көңіліңе dert üzütesin. Senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет gültesin. Tuğan günün, көңіліңе dert üzütesin. Senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет gültesin. Tuğan günün, көңіліңе dert üzütesin. Senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет gültesin. Tuğan günün, көңіліңе dert üzütesin. Senin her bir tuğar
gültesin. Sipsin bәхет